оештыручы, чын сәнгать остасы Фәрит нигез салган Мишәр фольклор ансамбле кайда гына чыгыш ясаса да, без әле һаман да менә барабанын күтәреп Фәрит үзе килеп чыгар дип көтәбез. Кая барсак та, нинди чарада булсак та, һаман шул истә. Менә Фәрит әфәнде шунда булса, бергәләп менә шулай итеп күңеле әчеп утырырык, сөйләшерик. Бер еллык арабыздан вакытсыз китеп барган танылган сәнгать эшлеклесенең истәлеген һәм аның исемен мәңгеләштерү уңайыннан кыска гына вакыт аралыгында да якташлары аның туган авылында һәм эшләгән урынында мәрмәр такталар ачып, укытучылар һәм галимнәр катнашында Гыйбаддинов укулары уздырып, Фәрит Гыйбаддинов хакында хатирәләр, истәлекләр һәм язмалар дигән саллы гына китапта чыгарырга өлгергәннәр. Хәтер ул шундый нәрсә сыйклана торган әйбер. Вакыт үткән саен кеше бар иде дибез дә, кем иде ул, нинди кеше иде ул, аларны онытабыз. Менә шуңа күрә инде без Фәрит абый урынына калган яңа җитәкчелек белән уйлаштык та, Фәрит абый турында хатирәләр җыя башладык. Китап иттереп чыгарырга дип. Моннан ел ярым элек кенә үзенең 60 еллыгын билгеләп узган Фәрит Гыйбаддинов авылында, районда яисә Чувашстанда гына түгел, барлык татар дөньясына да яхшы таныш шәхес. Ул үзе яшәгән төбәкнең инде онытыла башлаган халык авыз иҗатын, аның йола уеннарын, бу якларга гына хас булган биюләрен бөртекләп җыйды һәм яшьләргә өйрәтте. Аларны сәхнәгә чыгарып, әйтеп бетергесез зур эш башкарып калдырды. Гомумән, ул шулар белән сөенеп яшәде дә инде. Уйлавымча инде ул халык үзенең киңеленнән içki sandığından saklap kalgan jırlarını, büyülerini bile икән, ул şu менә бүген байлык. Бай катламлы татар фольклоры белгече Фәрит Гыйбаддинов дөньяви җыр биюләр, такмаклар белән бергә дини темага кагылышлы бәйит мөнәҗәтләрне дә авыллар буйлап җыйды. Без һәр вакытта Фәрит абыйны бик уңайлы һәм һәр вакытта төрле мәсьәләгә уңай яктан карап хәл итә торган кеше дип һәр вакытта искә алабыз. Аллаһ Тәгалә рухын шат итсен һәм киләчәгебездә дә менә халкыбызның бердәмлеге итсен. Шундый шәхесләребез гүзәл үрнәк булып торса иде. Бүтән гомерен шул безнең Чувашин татар халкына, Урмай халкына үзенең тормышын бәйләде. Бик яхшы эшләп торды. Ну, хәзер бик каты безгә авыр. Авыл китүгә туганлык булганнан гына түгел, бөтен Чувашин татар халкы бик зур югалту булды. 3 яшендә әтисез калып, кичә яшьтән үк хезмәт тәртәсенә җигелеп эшләүче Фәритне якыннары гына түгел, тирә күршеләре, авылдашлары да сагына. Кеңеле яхшы инде теге безнең әйткәндә тавыклар белән нәшә инде. Шундый кеңелле кеше инде ул. Фәритем бик сабыр биште ул. Ул тәмәке тартмады. Малайлар белән бурамда кыткырып уйнап йөрмәде ул. Biz bitince atasız kalgan kişi, onlar üzerek tazdılar. Min işe kitem kendinden. Kaçkan tışıma izenlerimi çıkıp kuylaydı, pişirip kuylaydı temligini. Татар сәнгатендә һәм милли хәрәкәттә якты эз калдырган Фәритнең вафатына 1 ел тулуга багышланган бүгенге аш мәҗлесен аның гаиләсе уздырса, икенчесен республиканың диния нәзарәте зур кунаклар катнашында Корбан аезында уздырырга ниятли. Фәритнең вафатына күңел ышанмаса да, шулай да инде без бу якты дөньяда бер качанда аның белән кулга-кул бирешеп, хәл-әхвәлләр сорашып яшәй алмаячакбыз дигән фикер белән килешми һич кенә дә мөмкин түгел. Шуңа күрә бу якты дөньяда яшәгәндә бер-беребезгә мәрхәмәтле булып, изге гамәлләр кылып, бер-беребезне хөрмәт итеп яшәсәк иде. Чувашстан Республикасыннан Рамис Сафин, татарлар.